Бисмиллахир рахманир рахим. Мехурбан һәм мөхәббәт иясе булган Аллаһ исеме белән игътибарыгызга бөек ислам тәгълиматына багышланган дини милли иҗтимагый тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышын тәкъдим итәбез. Күрәсез, без бүген Муса Җәлил исемендәге зур татар дәүләт опера һәм балет театрының каршысында. Бүген бу көннәрдә монда Алтынчы Бөтендөнья татарлары конгрессының утырышы үтә. Әйе, Татарстан бүген туплады үзенең көчле рухы белән бу милләтне иркәләп. Нәкъ әһле ислам галимнәребез өйрәткәнчә, әгәр дә милләтне бер көнгә туплыйсың килсә, аны сыйга чакыр. Әгәр дә милләтне бер елга туплыйсың килсә, гаскәр тот. Ә инде милләтне мәңгелеккә туплыйсың килсә, аның мәгарифен үстер, икъдисатын куәтлә, дип нәсыйхәт иткәннәр. Болытлардан да өстәрәк чишмәләр бар, җир асларында шәһәрләр бар. Һәр нәрсәдә безнең гамь бар. Әйе, бүген безнең күңелләребез, безнең дикъкать назарыбыз, безнең гамь күп миллионлы татар халкының алтынчы бөтен дөнья конгрессында әйткәнчә, сүзнең бөеге, бөекләребезнең сүзе. Бу җәһәттән милләт атабыз, Татарстан Республикасының беренче президенты Минтимер Шәймиев үз фикерләрен әнә шулай гәүдәләндерде һәм халкыбызга нәсыйхәтләрен авазга ирештерде. Милли тарихыбызда беренче тапкыр Татарларның Бөтендөнья иҗтимагый оешмасы барлыкка килде. Узган 25 ел эчендә Бөтендөнья татар конгрессы, аның башкарма комитеты дөнья һәм ил күләмендә лаеклы, абруйлы урынга күтәрелде. Мондый мисаллар, мин әйтер идем, бик әздер, әле булса. Моның иң күркәм нәтиҗәсе, без моның турында онытмаска тиеш, халыкыбызның милли үз аңы көчәю. Халыкның милли аңы арту, аны сизү гасырларга уңышлы булган чагында, бәлкем, бер мәртәбә килә торгандыр, бәлкем, берничә гасырга бер мәртәбә килә торгандыр, бәлкем, гел килми дә торгандыр кайбер дәүләтләрнең, халыкларның тормышында. Аллага шөкер, Безнең бу катлаулы чор безне үзебезне татар иттереп хис иттерде, горурландырды, шундый хисләр бирде. Бу иң зур җиңешләрнең берсе. Бөтендөнья татар конгрессы әйтелеп кителгәнчә милләтебезне берләштерү юлында заман таләпләренә җавап бирүче уңышлы эшчәнлеге аша олы ихтирамга лаек. Без аның белән хаклы рәвештә горурланабыз, горурланырга тиешбез һәм шулай иттереп эш итәргә кирәк киләчәктә дә. Дөресен генә әйткәндә, без татарлар белән, безнең белән, без үзара да эшләү җиңел түгел. Татар барда хәтәр бар дигән әйтем ул юктан гына барлыкка килмәгән. Чөнки Конгрессның башкарма комитетын тәнкыйтьләүчеләр дә җитәрлек бүген. Кичә дә булды. Әле ярый бүген бик матур сүзләр ишетелде. Сүз дә юк. Тукай әйтмешли, тәнкыйть кирәкле шәйдер. Ул нигезе булганда файдалы. Мәсәлән, мин үзем еш кына башкарма комитет эшен Сабан туйлары үткәрүгә генә кайтарып калдырып гадиләштерү белән килешә алмыйм. Гәрчә Сабан туе бүген аны үткәрү үзе үк зур гамәл. Әгәр дә без моны эшләмәсәк булган бу елларда нәрсә әйтер идек? Без шуңа да акылыбыз җитмәгән, шушындый инструментны кулланмаганбыз диеп уйланып, кайгырып бәлкем утырыр идек. Әле горурлыгыбыз җитсә, моны чыгып әйтергә. Бу бик зур казаныш. Менә бу нисбәттән соңгы арада Россия Президенты Владимир Владимирович Путин күптән түгел Йошкар-Ола шәһәрендә ясаган чыгышында ул чыгыш ясаганнан соң аңлап бетерер бетермәс көе, инде матбугат чараларының вәкилләре дә монда, дөресен әйткәндә, башка төрле фаразлар кора башладылар. Мин әйтер идем, дикъкать белән карагыз. Россия Президенты чыгышында сүз Россиядә яшәүче милләтләрнең туган телләрен кыскарту турында бармады. Гомумән, ул аны кагылмады. Әйтер идем, киресенчә, туган телләр һәр халыкның туган телен, аның хокукы бар, конституцион хокук, аның белән шөгыльләнергә тиеш, белергә тиеш, аның турында кайгыртырга кирәк, диде. Аның, дөресен әйткәндә, борчылуы Рәсәйдә инде дәүләт теле булган рус теле нең дә, дөресен генә әйткәндә, югалтулары әз түгел. Шуларга игътибар итте. Сүз дә юк, алар безнең барыбыздан да тора. Аларны инде менә бүген дә уртага салып сөйләшеп, инде Россия стандартлары буенча бу мәсьәләләр карый алачак. И минем уйлавым буенча, сез инде Ингел Набаповичның сизеп торасыз, бу мәсьәләдә татар телен саклау мәсьәләсендә куя торган хезмәтләре, тырышлыгы, ул аны, минем әйтүем буенча, җентекләп сезгә бүген аңлатып бирер диеп ышанабыз. Без инде дөресен генә әйткәндә беләбез бу проблемаларны. Хәзер яңа стандартлар тагын барлыкка килергә мөмкин. Аны булмас дип тә әйтеп булмый. Шуңа күрә шушы шартларда аннан болай әйтергә кирәк, хәзер белем бирү системасын, аның ысуллары, мин әйтер идем, киләчәктәге 15-20 елны да әйтергә мөмкин, бик каты бит үзгәрәчәк. Бик каты үзгәрәчәк. Телләр белү мәсьәләсендә, телләр белән ничек аралашу мәсьәләсендә, дөресен генә әйткәндә, менә бу санлы саннар теориясенә нигезләнгән информация бүгенге көнне мин әйтер идем, менә безгә әле ул булмас эш кебек тоела, но 15-20 елда бу безнең дөнья буенча барыбызны да яулап алачак. Менә шушы инде килә торган, бара торган процессларны искә алып, әле бик күп уйлашасы бар, тагын да ничек иттереп телебезне саклап калырга. Мин әйтәсем килә, менә бүген дә ул мәсьәлә ниндидер формада күтәрелде, ислам диненең роле турында. Татар телен саклау, ул бит менә күпме балаларыбыз хәзер якшәмбе мәктәпләрендә укыйлар, мәдрәсәләрдә укыйлар. Татар теле мин дөрес гамәл дип саныйм. Татар телендә инде безнең җомга намазларын укуны. Чөнки нәрсә, нәрсә аңлатырга кирәк бит. Замана бит башка. Бик мөһиме бөтен мәчетләрне без татар телендә бара икән, дога кылулар, намазларыбыз. Куйдың синхронный тәрҗемә. Киеп куйды, аңлап бетермәгән кеше. Рәхәтләнеп тыңлап утыра. Барсы да канәгать. Бу кулдан килми торган эш түгел. Бусы шушың турында уйлап, моны безгә эшләргә кирәк. Бу инде менә Илдар да карап утыра, значит, Россия буенча да бергәләп, татар конгрессы белән бергәләп, гомумән мин әйтер идем, сез бергәләп кулга кул тотышып эшләргә тиеш. Бер кайда бер нинди мәсьәлә килеп чыгарга тиеш түгел. Әгәр дә каршылык килеп чыга икән, кем булыр конгрессның җитәкчесе, ансы сез хәл итәрсез. Илдар, син монда утырасың, бездән депутат. Мин ни өчен әйтәм? Сез гаепле буласыз, әгәр дә кайда да булса ниндидер аңлашылышып килеп чыга торган булмасын. Менә бөтен конгресс кул чаптылар, шуңа күрә сезнең хәзер башка чарагыз юк. Хөрмәтле съезд делегатлары, республикабыз җәмәгатьчелеге, барыбызны да борчый торган бик җитди мәсьәлә, ул да булса 2007 елда федераль закон дәрәҗәсендә кабул ителгән шартнамәнең язмышы турында кайбер фикерләр. Бүгенге форсаттан файдаланып, бу вакыйгаларның бит мин эчендә кайнаган шаһит, әле 90 еллардан башлап инде кайбер аңлатма бирү урынлы дип саныйм. Билгеле булганча, вакыт узган саен, дәһшәтле 90 елларда үзгәртеп кору чорында барлыкка килгән Россия Федерациясе белән инде дәүләт хакимият органнары белән Татарстан Республикасы дәүләт хакимият органнары арасында үзара хезмәт алмашу һәм вәкаләтләр бүлешү турындагы 94 елгы шартнамә, мин әйтер идем, бу илнең язмышын хәл итте. Рәсәйнең, Рәсәй Федерациясенең язмышын хәл итте. Моны мин генә әйтмим, моны сез генә әйтмисез. Моны бүген әйтәләр дәүләт җитәкчеләре дә, галимнәр әйтәләр, сәясәтчеләр. Ул чыны да шулай. Вакыт узган саен моның әһәмияте тагын да арта бара. Ул бит. безнең акылыбыз җитеп, зур ил турында кайгыртып кылган мәсьәләләребез. Шуңа күрә инде анда сүз дә юк. Әле ул чагында без катлаулы вакытта бу шартнамәдә 94 нче елда имза куелган шартнамәдә бу бик күп экономик, икътисади мәсьәләләр бар иде. Унөчләп экономик, икътисади ниләр генә бар иде, килешүләр генә бар иде. Дәүләт җитәкчеләре белән, правительствосы белән, әле бу президент подписыннан башка минем әйтәсем килә. Шуңа күрә анда бар да бар иде. Но 13 ел эчендә 94 нче елда кабул ителгән шартнаманың эшләве нәтиҗәсендә 13 ел эчендә күп мәсьәләләр, мин әйтер идем, менә инде икътисадка кагылышлары алар хәл ителделәр. Алар хәл ителделәр. Шуңа күрә аның вакыты җитте. Без анда теге 10 ел дип тә, ни дип тә тормадык. 13 ел вакыт узганнан соң, вәкаләтләрнең эчтәлеген, шартнамәнең эчтәлеген караганнан соң карадык. Монда экономик мәсьәләләр без инде теге бергәләп шушы бер пространство дип әйтәбез бит инде, бер күләмдә эшли башладык. Рәсәйнең җитәкче органнары белән, гомумән, федератив дәүләттә. Федератив дәүләттә. Мин сезгә әйтим, бу узган ел, узган инде вакыт дип әйтер идем мин. Бу федератив дәүләтнең әкренләп аякка басуы, но монда Татарстанның гаять зур роле. Әгәр дә шушындый адымнар булмаган булса, әле беренче мәртәбә үз тормышыбызда, яңа тормышта, дөньялыкның яңалыгында инде демократик дәүләт төзергә омтылып яшибез икән, шушы революция, эволюционный инде хәлләр үткәннән соң 90 нчы елларда аны без үтәргә тиеш идек бу юлны. Шунысы әйтергә кирәк, без аны тынычлык юлы белән уздык. Тынычлап. Шуңа күрә ни өчен 2007 елгы шартнамә барлыкка килде? Күп кенә икътисади мәсьәләләр инде хәл ителгәннән соң, җайга салынганнан соң, анда сез беләсез әле, Владимир Владимирович Путин безгә килгәчтен президент булып сайланырга без сөйләшеп, Яңа программа бит кабул иттек Татарстанны үстерү турында, чөнки без бит әле бөтен кысага кереп бетмәгән идек. Аларны ул чагында ул кабул итте. Без әле шуннан соң тагын 5 еллык программа алып, без шулай куйдык мәсьәләне. Без бит менә бу соңгы елларда Рәсәй Федерациясе бюджетыннан бюджеты белән файдаланмадык. Рәсәйдә үтә торган кайбер программалар белән файдалана алмадык. Шуңа күрә бу уйланып, Киңәшләшеп эшләнгән эш булды. 2007 елгы шартнамәнең барлыкка килүе аны кызганычка каршы аңлату да бәлкем җитеп бетмидер. Аңлату да җитеп бетмидер безнең тарафтан да. Аның эчтәлеген әгәр дә ачып карасагыз, анда бернинди дә икътисади, экономик вопрослар күтәрелгән андый мәсьәлә куелмаган. Менә кайчагында әйтәбез бит инде, кайбер төбәкләрдә ризасызлык белдерәләр, әйтәләр, менә Татарстанның шушындый караш, менә ул файдалана дип. 2007 елгы шартнамәдә хокукый, хокукый мәсьәләләрдән башка икътисади мәсьәләләр юк. Аны бүген дә карарга була алып, ничек телисез. Хокукый мәсьәләләр бар. Хокукый мәсьәләләр бар. Алар 2007 елда шартнаманы кабул иткәннән соң, дөресен генә әйткәндә, барсы да хәл ителмәделәр. Бу 2007 елгы шартнама менә инде хәзер 10 ел вакыт узды. Анда безнең хокукый конституциягә кагылышлы катлаулы мәсьәләләр бар. Катлаулы. Менә син шулай эшлә, кем генә әйтмәсен моны. Мин шулай эшлим, менә шулай булса, менә шулай була дип әле хәзер генә моның җавабы да юк. Җавабы да юк. Шуңа да карамастан, инде безнең хокукый мәсьәләләрдә дә алга барыш бар, бу 10 ел эчендә. Но шул ук вакытта минем нәрсә әйтәсем килә. Безгә онытырга ярамый. Ул кемнедер гаепләргә дә ярамый. Безнең бит Конституциябез бер ел Россия Конституциясеннән алда төзелде. Алда кабул ителде бит. Ул бер-берсенә тәңгәл килергә мөмкин түгел иде. Татарстан Конституциясе бер ел алдан кабул ителгән икән, аны инде Россия Конституциясе бер ел соңыннан 93 елда кабул ителгән, аны бит Без, бездә, безнең конституциядән чыгып эшләнгән эш түгел бит ул. Конституционный собраниеләр булды, башкасы булды. Анда безнең күп кенә вәгъдәләребез дә булды. Булды инде анда сәяси, аның чоры шундый иде, сәясәт чоры иде. Шуңа күрә монда икътисад турында сүз бармый. Шул ук вакытта менә ике конституцияне якынлаштыру хәрәкәте ул инде менә барыбызны да ул борчый, ул көн тәртибендә. Шуңа күрә инде сез беләсез, нидә татар халыклары съездында да мин үземнең фикеремне әйткән идем. Безгә хәзерге вакытта федераль үзәк белән утырып, аның вәкилләре белән утырып, Казанда булсынмы, Мәскәүдә булсынмы, менә бу гади булмаган, тагын бер кат әйтәм, гаять катлаулы хокукый мәсьәләләрне ике конституциядә тәңгел килми торган хокукый мәсьәләләрне уртага салып сөйләшергә кирәк. Менә шушы ачыклыкны кертү хәзер зарур дип әйтер идем. Президентыбыз бу мәсьәләләрдә хәзерге вакытта фикер алышулар алып бара. Минем уйлавым буенча, бу мәсьәләләр белән тотынырбыз, уртак тел табарбыз дип. Мин ни өчен әйтәм? Безнең иң катлаулы чорларда да, ул безнең сезнең белән безнең буын кешеләрендә бигрәк тә хәтерендә, Россия Федерациясен сәяси һәм икътисади яктан ныгытуга омтылышыбыз татар халкының, Татарстанның тормышчан уй-фикер һәм конкрет эшләребез белән безнең бу чорда раслана. Дөресен генә әйтергә кирәк, моңа инде ачык күз белән карарга кирәк. Менә күреп торабыз һәр көнне, дөньяда нинди хәрәкәтләр бара, нинди Рәсәйгә карашлар үзгәреп тора, нинди генә чаралар күрергә теләмиләр. Көчле Россияне күрәсе килмиләр. Көчле Россияне күрәсе килми. Шуңа күрә безнең барыбыз өчен дә куәтле, абруйлы Россия Федерациясе кирәк. Демократик эчтәлек белән инде дөнья күләмендә таныла торган федератив дәүләт кирәк. Без моның өстендә бергәләп эшләргә кирәк. Ул бер генә көндә әйттем дә үттем белән генә булмый. Бигрәк тә менә үзегез күреп торасыз бит, бер Татарстан белән күпме мәсьәләләр барлыгын. Ну, шул ук вакытта Аек акыл белән, түземлелек белән эш иткәндә, Алла бирса, бу мәсьәләләр дә хәл ителәчәк. Без бүген бу конгресста, Казан мәркәзебездә, аның мәгънәви диңгезенә чумып, Күп итеп энҗеләр алдык, гамәл өчен барысын да күңелгә салдык. Без Бөтендөнья татарлары конгрессының хезмәтеннән канәгатьләнүебезне белдерәбез, чөнки бу елларда бу кадәр бөек эшләр башкарылды. Әйтәләр бит, әгәр дә бер хезмәткә Дөрес бәя бирелсә, бу дарудыр. Әгәр дә бәндәләрнең хезмәтенә дөрес бәя бирелмәсә, бу чирдер. Бер милләт үзенең милләтенә, үз-үзенә тәнкыйть кабилиятен, сәләтен югалтса, ул тормыш сәхнәсеннән югалуы мөмкин. Үзебезгә мәгълүм, һәр халыкның, һәр милләтнең аны сәламәтлек ярларына чыгаручы бер бөртекләре, бөркетләре, каһарманнары була. Бу җәһәттән Башкортстан татарлары милли-мәдәни автономиясенең рәисе, Башкортстан Дәүләт Корылтае депутаты мөхтәрәмә Рима Әмир кызы Утяшева үзенең фикерләрен әнә шулай гәүдәләндерде. Казан безнең өчен үзебезнең милләтебезнең башкаласы һәм Бөтендөнья татарларының конгрессы бу халкыбызның бөтен илләрдән Кырыктан артык илдән 1000 делегат килеп җыелып менә бергә шулай бер-беребезне күрәшә, күрә, күрешәбез, сөйләшәбез, танышабыз, үзебезнең эшләребез белән э, урталашабыз. Иң мөһиме э, үзебезнең лидерларыбыз тыңлавы менә миңа бик шат булды. Без үзебезнең иң миңа бик шатландым. Ачып баручы Госсоветның председателе Фәрит Хәйруллович безнең Рөстәм Закиевичның җибәргән тәбрик хатын бөтенесен укып бирде һәм делегатлар шатланып кул чаптылар. Ә икенчедән, бик шатланып тыңладым Татарстан президенты Рөстәм Нургалиевич һәм иң беренче беренче президент Татарстанның Минтимер Шәриповичның чыгышларын һәм нәрсә иң мөһиме, татар халкы акыллы халык, уңган халык, бөтен җирдә дә бергә эшлиләр, Россиянең данын сатмыйлар, Россия өчен яшиләр, шунысы әйбәт. Һәм иң мөһиме, барыбер авыр еллар булса да, үзебезнең телебезне, гореф-гадәтләребезне саклап калдык, мәдәниятне үстерәбез, халыкларга үрнәк күрсәтәбез, дин әгъзалары белән бергә эшлибез. Менә бик шатландырдык. Бүген монда безнең уйлап карасаң, инде Казан халыкның гына, милләтебезнең генә башкаласы түгел, ислам диненең дә башкаласы була, чөнки монда була Булгар академиясе милли. Һәм әле даже Россия президенты Владимир Владимирович Путин әйткән, мөселманнарга кирәк менә системный укырга образование, теге беренче, икенче сыйныфлардан һәм иң югары уку. Минемчә, менә бу академия инде беткән дин әгъзалары безгә исламның иң матур өлешләрен халыкка күрсәтеп һәм халыкка халыкта үзебезнең телебезне дә сакларга шундый роль күрсәтерләр дип ышанам. Газиз кардәшләр, ә хәзер сезнең игътибарыгызга Бөтендөнья татарлары конгрессында катнашучыларның уй, фикерләрен, тәэссоратларын сезләргә тәкъдим итәбез. Беләсезме, татарларның башлыгы бар, ансы президент, башы бар. Татарларның әтисе бар, ансы Минтимер Шәрипович. Татарларның акылы бар, ансы мәгърифәт, йөрәге мәдәният. Ә менә Бөтендөнья татар конгрессы, ул кан тамырлары, ул бөтен татарларны берләштерә, аларның җанын, бөтен уйларын, фикерләрен берләштереп, яңа омтылышка чакыра. Менә шул аның төп миссиясе. Шуңа күрә Татар конгрессы булган чакта татар халкының киләчәге бар. Чөнки без барыбыз да танышып, белешеп алга барабыз. Иң төп мәсьәләсе шул. Менә сез җыелдыгыз, без, без аралаштык. Аны бит анда залда сөйләшү генә түгел, менә монда чыгып аралашу, контакт бергәләп сөйләшү, шул шул чаклар да бар. Шуңа күрә мин менә дәртләнеп йөрим. Менә бит әле бит татар халкы яши. Менә бит әле безнең кешеләр бар төрле төрле төбәкләрдә. Алар эшлиләр, алар алга алып баралар һәм без аларга булышырга гына тиеш. Әлбәттә, бүгенге конгресс шул хәтле съезд шул хәтле үзенең күтәргән темалары белән бай, эчтәлекле. Монда инде татарның киләчәк яшәве, киләчәктәге милләт буларак тормыш итәчәге төрле яклап та күтәрелә. Һәм бу съезд бик көчергәнешле шартларда үтә, чөнки һаман да әле Мәскәү белән безнең Татарстанның шартнамәсе имзаланмаган. Менә шундый көчергәнешле шартта бу съезд үтә. Әмма без сорыйбыз менә шушы шартнамә ул имза ителүен, чөнки ул безгә Башкортстан татарларына да бик күп файдалы. Әгәр дә ул шартнамә булса инде безгә дә Татарстан ныклап матди да, рухи да ярдәм итәчәк. Бүген Казанда Зур бәйрәм, милли бәйрәм, Казан бәйрәме, Татарстан, гомумән Татарстан татар дөньясында зур вакыйга. Менә әле дә хәтерлим, 25 ел элек беренче тапкыр татарлар Казанга җыелган иде. Ул безнең өчен шулкадәр тарихи вакыйга булды. Белмәгән, ишетмәгән, моңа кадәр бер җирдә дә язылмаган, күрсәтелмәгән милләттәшләребез бергә җыелды. Һәм ни гаҗәп, бер-беребезне шундук аңладык, татарлар кайда да татар икән. Хәтта Башкортстанда да. Менә мин сезгә, кадерле якташлар, бу сүзләрне әйтергә тиеш, чөнки Башкортстан делегатлары арасында мин фәкыйрегез дә бар. Мине үзебезнең милләттәшләребез, Башкортстан татарлары Татар конгрессының 6 съездына делегат итеп сайладылар. Бу минем өчен зур мәртәбә, чөнки минем бөтен гомерем, иҗатым Башкортстан белән Татарстан арасында узды. Ә Башкортстан белән Уфа белән Казан арасында шул кадәр күп татарлар яши. Үзебезнең милләттәшләребез яши. Менә шуларны күреп мин сөенеп йөрим. Аларга һәрвакыт изге теләктәмен. Минем бөтен иҗатым аларга багышланган. Шуңа күрә бүген, әлбәттә, бәйрәм генә түгел, бу җитди сөйләшә торган бәйрәм, киләчәккә карап сөйләшә торган бәйрәм. Һәм иң мөһиме, бу съезд соңгысы булмас дип ышанам. Әгәр соңгысы булса, мондый күтәренкелек, мондый бәйрәм рухы булмас иде. Мин инде хәзер бу съезддан соң җиденче съездны көтеп яшим. Бәлки әле ул чакта да минем Башкортстанда яшәүче якташларым мине ул съездга делегат итеп сайларлар. Рәхмәт сезгә. Менә мин уйлыйм, без зарланырга яратабыз. Зарлану хәзер шунда егет кешемени ул дип әйтешли, хәзер монда болай кирәк. Зарланырга ярамый. Куярга кирәк. Безне нәрсә борчый? Моны хакимият алдында, моны җәмәгатьчелек алдында куярга кирәк. Һәм менә шушы планда инде биредә шактый кызыклы гына фикерләр. Мин уйлыйм, менә шушы корылтайның инде карарларында, резолюциясендә шушы борчыган мәсьәләләр, уртага куеп сөйләшкән мәсьәләләр инде алар чагылыш табыр һәм алар кәгазьдә генә калмыйча, аны гамәлгә ашырырга кирәк булыр. Һәм моны инде безнең җитәкчеләребез дә, җәмәгатьчелек вәкилләре дә һәм гомумән хакимият аңлый. Һәм биредә иң мөһиме, Мәскәү федераль хөкүмәт алдында, федераль җитәкчелек алдында без үзебезнең тарихыбызга, халкыбызга, мәдәниятебезгә тапкыр килешле таләпләрне курыкмыйча шушыннан инде бөтен тулылыгы белән куярга бурычлыбыз. Динебез яшәсен дисәк без, без телебезне сакларга тиешбез. Бер-беребезнең кадерен белеп, бер-беребезгә хөрмәтле булып, бер-беребезгә туган булып яшәргә тиешбез. Авылларыбызны саклау, мәктәпләребезне саклау, шул ук вакытта матбугатыбызны саклау, ул безнең изге бурычыбыз. Әгәр дә бу компонентлар бетә икән, милләт үлә, милләт сүнә дигән сүз. Минтимер э, Шәрипович Шәймиев әлеге э, чыгышында үзенең әйтте, әгәр дә без алдыбызга куйган ниндидер максат куя, куябыз икән, ниндидер эшне башлыйбыз икән, без аны булдыра алабыз, без аны эшли алабыз диде. Һәм бу чынлап та шулай. Мәшһүр язучыбыз Гаяз Исхакыйның 200 э, елдан соң инкыйраз дигән әсәрендә шундый бер момент бар. Ул да булса милләтне юкка чыгара торган фактларның берсе, факторларның берсе ул башлаган эшне ахырына җиткермәү. Менә без бүген башлаган, 90 елларда башлаган милли юнәлешкә, милли үсешкә аяк баскан э, юнәлешебезне ахырга кадәр җиткерергә һәм э, милләтнең үсешен күрергә насыйп булса иде. Бу корылтайдан көтәбез тагы да ныклы адым ясавын тел буенча, туган телебез, ана телебез буенча тагын да ныклы адым. Безнең сүзебез кирәк, безнең тавышыбыз кирәк. Әгәр без таләп итмәсәк, кем аны эшләр? Дәүләт эшли алмас. Без арттан этсәк, айга менгән көтүче. Шуңа күрә безнең көчле, куәтле булуыбыз кирәк. Һәм инде тел ул рухият белән бергә. Әгәр рухиятыбыз, иманыбыз бул, камил булмаса, әгәр динебез булмаса, без көчле булмас идек. Тел булсын өчен, милләт булсын өчен, ватан булсын өчен э, рухи яктан көчле булуыбыз кирәк. Һәммәгезгә дә шушы зур биек бәйрәм уңаеннан тазалык, саулык, иминлек телим, хәерле гыйлемнәр телим, хәләл ризыклар телим. Я Раббым, безгә бердәм булып, ныклы булып, тагын әле мең ел, мең ел, әллә ничә мең еллар бергә яшәргә насыйп булсын. Әй, әй киң төрки даласы, Казан, Уфа арасы, Хаҗи Тархан каласы. Алтай Себер барасы, Ногай илен табасы, Сез бит күңелем ярасы. Әй, иманны аклар өчен, халкымны яклар өчен, Ватанны саклар өчен, антымны хаклар өчен бер йодрыкка тиннәлик, бер йодрыкка тиннәлик. Ай ду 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 ай ду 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 ай ду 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 ай ду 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 Сәлам Башкортстан татарларына! Әй газиз милләт! Халкыбызның бөекләре нәсихәт иткәнчә, әнә шулай бер булып, тере булып, эре булып, гамәлдә һәм фикердә бер булып яшәүләр насыйп әйләсен. Әлбәттә, безнең Ихлас телевизион студиясе шушы биш көн дәвамында Казанда Бөтендөнья татарлары конгрессыннан Бик күп мәгълүматлар җыйды. Алла насыйп әйләсә, алдагы тапшыруларда без сезгә конгресс маддәләре белән сезләрне таныштырачакбыз. Безләрне карагыз, бергәләшеп карагыз, кабат-кабат карагыз, туганнар.